Франция халықара радиосының хабарда билдирүүчө, Франция ташкы иштер министри Лидериан чаршембедеги баянатыда гарчи Бейжиң тарап инкар кылып аткан болсумо, амма Кытайның Шаркы Түркистандагы уйгыр аялларын мажбури тукмас кылыш, уйгыр катарлык yerlik милләтләрнең кен көлемдә лагерларга камаш кылмышларның дәлилләнгән бер хакыйкать икәнлегене тәэкидлеген. Лидериан чаршембе Франция кеңеш палатасында сөз кылып, Кытайның уйгыр аялларын мажбури тукмас кылыш, жаза лагерларга камалган аялларга баскынчылык кылыш, издирексиз юктып итеш, кен көлемле камаш, мажбури эмгекке селеш, мәдәният мирасларын вайран кылыш, вәкил характерлык мәсҗидләрен чыгып вайран кылыш ва назарат кылыш катарлыкларның һәммәсе пакетлык испатланган дигән. Лидериан яна Бирлешкен Дәүләтләр Тәшкилаты кишлек хукук алый комиссары Баркелнең рәһбәрлегендә халыкаралык тикшерүш группасы тәшкилләп, Шәрқи Түркистанда йөз берип аткан әһвалларны адил, мустакыл тикшерүшне таләп кылган ва тикшерүш канча булдыр булса, шунча яхшы булыдганлыгы да тәэкидләгән. У сөзедә яна Франция şirketләренең уйшарлыгын өстүреп, Хытай şirketләренең уйгырларын мәҗбүри шилтеп, кишлек хукугына дахил тәрәз яткызыш кылмышларга орлышып кылышны сакланышын таләп кылган. Түркия ташкы эшләр министры Чаушоглу, Хытай ташкы эшләр министры Ван Йинның район дәүләтләргә кылган зияреты җәрәянында 25 март Түркиядә рәсми зияреты булдырганлыгын белдерде. Чаушоглуның әйтүчә, очрашуда ике тарап мөнәсәбәте, район мәсьәләләре, Азия ва Европага алакадар мәсьәләләр, корона Хытай вирусына каршы көрәш ва көн тәртиптәге барлык мәсьәләләр музакир кылынды икән. Ваң Йи Түркияге килиштен бурун 18 ва 19 март көннәре Американың Аляска штатында Америка ташкы эшләр министры Билен белән күрешүде. Аксарайның баянатчысы Песалки уйгыр кыргынчылыгының Америка Хытай сөхбәтендә мөһим темаларның бере булыдганлыгын белдерде. Американың Хытайның уйгыр мусульманларга караткан сиясәтен дәвамлык ирқи кыргынчылык дип тоныдганлыгын баян кылган Песалки мондак диде. Без бу мәсьәләдә шәрик дәүләтләр белән хәмкарлашыш ва Хытайга техамы күп исем эшлитүш өчен фурсат издаватыбыз. Donald Trump'ın kim vazifeye gelgen Joe Biden hükümetimi Xitay texniki şirketi Huawei'ni nişan kılgan bir kararnamını imzaladı. Amerika hükümeti bu hafta şirketlerinin Huawei'ga setiş icazatnamesi özgertiş arqılıq, 5G üskünisi bilen şiltişki buludgan məxsusat bilen təminleşte yeni çeklimlerini oturğa koydu. Mənbələrin etişçe bu özgeriş Huawei bilen ilgirki icazatnamede tüzülgen kilişimini buzuşu mümkün. Хытай ташкы эшләр министрлыгының баянатчысы Джаулиҗан мөхбирләрне күтәрелеш ягынада мондак диде. Американың хәрәкәте Хытай şirketләренең канунлы хукукы һәм мәнфәәтегә зыян еткизүп калмай, Америка һәм аның сауда мөхитегә зыян салды диде. Америка президенты Джо Байден 12 март көне тунҗи кытым Австралия, Хиндстан ва Япония рәһбәрләре белән интернет аркылы күрешүп, Хытайга каршы 4 дәүләт иттифагы курышны музакир кылды. Бу Джо Байденның тунҗи кытым дәүләт башлыгы йыгыны үткәрүше хисапланды икән. Аксарай ахбарат эшләре катыпының белдерүчә, президент Байденның бу йыгыны үткәрүше Американың Хинди Тинч океан районы хәмкарлыгын күчәйтүшкә ниһайәте көңел булдырганлыгын төшендерде икән. Мәзкур төтәле сөхбәте Америка белән Хытайның сауда ва дәүләт бихатерлеге мөнәсәбәте җиддилешеп бер ваткан вакытка тугры килгән. Якында Хытай вирусы караштыруш, икътисадның эше ва климат кризисы мәсьәләсендәге хәмкарлыкны тараҡи кылдыруш катарлык темалар музакир кылынган. Шуның белән бер вакытта бу Америка президенты Джо Байден, Австралия баш министры Скотт Моррисон, Хиндстан баш министры ва Япония баш министры бу ел ичендә 100 сураны очрашу өчен асос ала дигән. Түркия белән Мисыр арасында дипломатик ва истихбарат алакасы кайтадан башланды. Түркия ташкы эшләр министры Чаушоглу 2013 елдан буян торгын халатка төшүп калган Мисыр-Түркия дипломатик мөнәсәбәтләренең кайтадан башланганлыгын, дипломатик сәвиядә алака кылынганлыгын, истихбарат алакасының мо барлыгын әйтте. Министр Чаушоглу мондак диде: Сауди Арабистан белән булган мөнәсәбәтебезне төзәтмәйдиган һичкандай сәбәп юк. Әгәр актив тәдбир кулланса, без тәдбир кулланабыз. Араб берләшмә халифлыгы өчен мошындак.